Сәлам, малайлар һәм кызлар. Бүген татар музыкаль авангардның 22-нче чыгарылышын сезнең хөкемгә тәкъдим итәбез. 4 көнлек шәп яллар дип тормадык, командабыз белән бергә сезгә атна буе менә дигән яңалыклар әзерләдек. Бүген сезгә сөйлисе яңалыклар. Илмир Нагыймова күченү эшләре белән мәшгуль икән. Абиланеле Аксель төркеме үзләренең беренче клипларын әзерли. Җырчы Иркә һәм скрипкачы Иркә ике чибәр туташны нәрсә бәйли? Җырчылардан яңа сорауларга җаваплар. Махсус репортаж. Татар радиосы Тамчыдан күл җыела рубрикасын ачып җибәрде. Шәфкатьле кешеләр булуында безнең өмет зур. Кунак клип рубрикасы һәм шулай ук Татар җыры 2012-не TMTV бөтен төсләрдә күрсәтәчәк. Моның турында без соңрак сөйләшербез. Ә кунагыбызда искиткеч сөйкемле Илвина. Шушы көннәрдә Илмир Нагыймованың ВКонтакте сайтындагы рәсми төркеме юкка чыкты. Түгәләрәге төркем кинәт кенә җырчы Ринат Рахматуллинныкы булып куйды. Бу вакыйга исә Илмир Хаманың егете Руслан Керамединов белән төркемнең администраторы Равил Исхаков арасындагы аңлашылмаучанлык аркасында килеп чыккан. Икенче көнне үк Илмир үзенә яңа төркем ачты. Дөресрәге никахлашкан егете Руслан Керамединов белән. Нагыймованың фанатлары сез яңа урынга күченә башласагыз да була. Сүз уңаеннан Илмирның фейк страничкалары да шактый. Аларның бер сәгатьтән Нагыймов исеменнән свиданияларга да йөри икән. Әгәр сезгә чын Илмир кирәк булса, аны әлеге страничкадан таба аласыз. Алданмагыз. Әллә инде, әллә минем йөрәгемне гомерлеккә син үзеңә бәйләдең. Күрешүләр булсалар да төшетәгенә яраталмыйм. Синнән бүтән бер кемне дә яратмыйм. Көтмим, өметләнмим, хәлемне дә белмә теләсәм җитә миңа. Син бәхетле булсаң, хисләремнән минем көлмәсәң, яратмыйм. Көтмим, өметләнмим, хәлемне дә белмә теләсәң җитә миңа. Син бәхетле булсаң, хисләремнән минем көлмәсәң. Музыкаль десантта булсагыз, сез әлеге төркемне яхшы беләсез. Сүзем әле генә сәхнәгә аяк баскан Аксель төркеме хакында. Бер туган Рәдиф һәм Рузил Әхмәдиев исемле егетләрдән торган әлеге төркем гомерләрендә беренче тапкыр клип төшерергә җыена. Елмай. Клипта нәкъ тә шул җырга төшереләчәк. Ул клуб музыкасы стилендә булачак. Эстрадага яңа сулыш өрәчәк дип хыяллана әлеге клип хакында егетләр. Исеменнән күренгәнчә, ул шактый шаян клип булырга ошаптыра. Сюжет буенча вакыйгалар Казанда, Самарада һәм Мәскәүдә барачак. Клип әзер булу белән тыма тапшыру аны сезгә әлбәттә тәкъдим итәр. Ә егетләрнең үзләрен тагын кая күреп була дигән сорауга бүгенгә менә булай җавап бирәм. Музыкаль десантта. Үтте бит инде диярсез. Чыннан да Казанда музыкаль десант узды, ә менә Әстерханда ул әле ноябрь аенда гына булачак. Әгәр дә син шушы яклардан икән, димәк тиздән күрешербез. Biz гади кешеләр, әмма хыял күңелдә әйбәт дуслар эзлибез. Авырлыклар килгәндә, егылмаска тырышып, хәлсезлектә булганда, ничек кенә булса да, дустым әйдә китте алга. Алдау, нәфрәт, мәхәббәт һәм ялгызлык. Кемдер үлә байлыкта, кемдер яши буылып. Берәү карый миңа стен, кайгыра ул уйланып. Берәү кова төшеп себерә, тәүге эштән куылып. Шитте төнлә буылып, яши минем халык. Үткәннәрне искә алма, тарихка ел күптән ябыр. Без биек идек, тик кемгәдер ярамаган изге иде җирләребез. Тик бүгеннән ул каргалган, яргаланган бәгет. Шатнап рухи кырылыктан, тик ачы сүнмәгән һаман каным тама йодрыктан. Синең әле бар кыйблаң, халкым аны югалтма. Бар галәмне тетрәндереп, тарихыңны исбатла. Кырыс дәүләт безне изде инде ничә еллар буе. Байтак салымнарны җыеп, дошманнарның карны тулды. Әрнетелде, газапланды, мәхәббәт тулы йөрәк. Татар диеп байрагыңны курыкмыйча күтәр милләт. Милләт яшә, бер нигә карамыйча кемеңне күр. Кайгырмыйча, алдамыйча халык эшә. Көннәр буе айнымыйча, көннәр үтә. Бер нигә уйламыйча уян татар. Бар кайгылар бетәчәк, уян татар. Бар дошманнар үләчәк, әйдә алга. Безне барсы беләчәк, татар яшә. Бердәмлектә киләчәк. Ул ниһаять әлеге зур адымга бара. Үзенең тәүге сольный концертын әзерли. Ул бер ел эчендә үзенең шәхси тормышын гына түгел, ә иҗатында да яңа үрләр яулады. Әлбәттә, сүзнең кем хакында барганын аңлагансыздыр. Ул
Ирке. Үзе үк матбугат чараларына белдергәнчә, Ирке хәзер элекеге бер катлы җиңел акыллы, уйсыз яшь кыз бала түгел, ә инде тормышка аек акыл белән караучы җитди фикерле хатын-кыз образында. Иҗатының җитди югарылыкка омтылышын ул 7 декабрь көнне үз концертында дәлилләп күрсәтмәкче. Кияүгә чыгып, гаилә җылысын туеп яши башлагангамы, Иркәнең иҗаты да гөрләп бара. Карлыгачта хәбәрем юк дигән өр-яңа альбомы чыкты. Шушы ук җиргә төшерелгән клип кына ни тора. Анда туры бер гаилә тарихы сурәтләнә һәм ниһаять сольный концерт. Кая ул кадәр сикерә-сикерә чабып биеп йөреп үзе җырласын дип күп кенә сораулар килә безнең адреска. Нәкъ тә шундыйларны мин концертка чакырып калам. Чөнки Иркә концерт дәвамында 23 җырында инструменталь ансамбльгә кушылып җырларга әзерләнә. Җырчының концертына әзерлек эшләре гөрли. Эксклюзив 6 күлмәк тегелә. Ныклы репетициялар бара. Иркә скрипкачы шулай ук Иркә белән икесе арасындагы гайбәтләргә нокта кую өчен сольный концертында чыгыш ясарга бартик аны гына чакырган. Әле барышы ролендә Ронил Нуриевны да күрә алачакбыз. Әле моннан тышта сюрпризлар булачак. Зауыклы программа булырга ошап тора ди Иркә үзе. Безгә дә булачак дип киләчәкне сүрәтләп торырга кирәкми. Бары кайчан һәм кайда килергә икәнен генә әйтеп узырга кирәк. 7 декабрь кичке сәгать 7:30-да Unix концертлар залында Иркәнең сольный концертына рәхим итегез. Яшь бара бит егетләр. Бу җыр Илнар Сәйфиев репертуарыннан булса да, хәзер эссе түркем солисты Нияз Валиев өчен бик актуаль. Шунда Ниязның беренче тапкыр рульгә утыруына инде 10 ел үтеп тә киткән. Ә безнең илдә белүебезчә һәр 10 ел саен праваны алыштырып торырга кирәк. Менә шуны алыштырганда су буе табиблардан синең руль артында утырырга ярымы юкмы икәнлегеңне раслаучы справкаларыңда булуы бик шарт. Алар арасында психолог һәм нарколог иң мөһимнәре. Шуларның ишек төбен таптап Нияз Валиев шактый вакытын заяга аздырган. Аның каравы хәзер Нияз тыныч күңел һәм чиста намус белән кабат руль артына утыра ала. Ә справкаларына ышансак, аек акыл белән дә. Якты нурлар күзне чага, ясыйм адын сиңа таба. Чакрам ләкин сизә күңел, сиңа мин һич кирәк түгел. Нәрсә эшлим инде хәзер, мин бит сиңа һич тә кирәк түгел. Нәрсә эшлим инде хәзер, мин бит сиңа һич тә кирәк түгел. Әллә сөю уйына, кемдер җиңә, кемдер кала. Игесезлек урманында, өметсезлек юлларында. Узган тапшыруда үзебезнең уен, ягъни своя игра рубрикасын сезгә тәкъдим иткән идем. Ул шуның кадәр озын булды ки, аны икегә бүләргә туры килде. Менә бүген нәкъ тә шушы сюжетның дәвамын карый алабыз. Әйдә, ашамлыклар. Ашау рубрикасы. Оливье, сразу оливье. Матур, нинди салат әле бу? Нәрсә дип атала бу? Бик тәмле салат. Бик тәмле салат. Бусы Цезарь акыры. Менә бусы капучино бит инде. Кайсысы капучино? Менә молочный Менә пена. икесендә дә бер бит. Молочная пена, молоко на пару, кофе дигән. Күрәсезме, кофесы монда молоко на пару күбрәк, монсында әзрәк. Монда пенасы күбрәк, монда пенасы әзрәк. Бусы получается капучино. Так, пенасы күбрәк. Әйе. Бусы Дүртенчесе капучино. Бусы була Америка только эспрессо диләр беләме? Эспрессо була.
Так, bu latte bolsa indi. Bu ne? Нәрсе etmedik biz? Ikisi эспрессо, потому что бик аз было. Американо икенчisi, üçüncüsü latte, тегisi капучино. Тәмле пирожный. Тәмле пирожный бу, ярышы булса. Наполеон түгел, ну слойный теге. Микшерда тигел ул. Башка исем, но бутый торган. Кухонный комбайн. Yok, камера бутый торган бу. Пенкасы торганы бермәле бирәнде. Дөрес. Электрический. Пен взбиватель. Менә бу ингредиентлардан нәрсә ясап була? Винегрет. Ну мин аны үзем бик ашырга яратмын, винегрет. Шуңа күрә, хөрмәтле Ләйсән Гимаева, ирегезгә әзрәк винегрет ясагыз. Кем юна? Кулинарийга туры килгәч нишләр моның белән? Монарга кемдер бавырсак пешерә, кемдер кыштыр пешерә. Таз, Нәрсә өчен? оливье өчен. Кайчан? Яңа елда. Миңа әлләнде сораулар бирәләр. Кай киләләр? Нинди ипи бу? Чынлап та. Бара бору. Бородинский. Ипи икмәгенде. Нинди? Дарницкий. Гүбәдия. Молодец. Ихтәмле дия ашадым гибәдия. Бик тестиме? Хамбургер монса. Нинди гамбургер исеме? Ну чизбургер дирәк кирәк ярар. Бу шуның да исә бик тесті иде. Һәркемнең сау-саламат булып, бәхетле, матур, мул тормышта яшәргә хакы бар. Бәхет үзебезнең кулда дисәк тә, кайчакта безнең бәхет кенә түгел, тормышта башкаларга бәйле булырга мөмкин. Бүгенге көндә яман авырулардан интегүчеләр хәрәкәтләргә эләгеп, сәламәтлекләрен югалтучылар бик күп. Кеше гомере бәхәсез дисәләр дә, кайчак табиблардан кеше гомеренең бәясен билгеләп куярлык сүзләр ишетәбез. Кемнеңдер гомере 1 миллион сум, кемнекедер 2 миллион, кемнекедер. Әмма гади кеше тиз арада андый сумманы җыеп бетерә алмый. Менә мохтаҗ кешегә һәркем 100 сум булса да бирсә, миллионлаган сумма җыелырга мөмкин. Дуслар, без дә кеше кайгысына битараф калмыйк. Татар радиосы шушы көннәрдә тамчыдан күл җыела дип исемләнгән хәйрия акциясын рубрикасын ачып җибәрде. Монда ярдәм сораучы кешеләр хакында мәгълүмат биреләчәк һәм аларга ярдәм итүнең ысуллары тәкъдим ителәчәк. Тулырак мәгълүмат tatarradio.ru сайтында һәм Татар радиосы шелтәрләрендә ишетеп була. Хәзер 22 декабрь көнне Пирамида сахнасында узачак Татар җыры фестивале турында яңалыклар. Бүтән концерт программасын үз эченә алачак кичәнең төзелеше мәгълүм булды. Ниһаять, Татар җыры 2012-не оештыручылар планлаштырганча концерт программасы буяулар дөньясын хәтерләтәчәк. Төрле төсләр декорацияларда, артистларның костюмнарында һәм әлбәттә инде җырларында чагылыр дип көтелә. Чөнки җыр безнең тормышыбызны әллә нинди җитди төсләргә буйый. Татар җырының төрлелеген исә безнең TMTV каналы кебек берәү дә ирештерә алмый. Шуңа да TMTV-га концерт кысаларында аеруча зур роль билгеләнде. Яңа канал кичә дәвамында кызыл җеп булып сузылачак. Татар эстрадасының барлык төсмерләрен дә 2012 елның 22 декабрендә Пирамида мәдәни күңел ачу үзәгендә күреп булачак. Син килергә тиеш. Бүген кунак клип рубрикасында Төркия җырчысы Мустафа Чечели. 3 ел элек романтик музыкада яңа тавыш буларак сәхнәгә менгән бу җырчы бик тиз тамашачы мәхәббәтен яулады. Аның җырлары хитлар рәтеннән төшми. Радиода һәм интернетта күп гашыйкларның мәхәббәт аңлату җырына әверелде. Бүген без аның яңа клипларының берсен бергәләп карый алабыз. Yaralandığımı görmüyor musun? Düşmanız gibi davranıyorsun. Bir yanlışım kaç doğru mu götürüyor? Gururun arkasına saklanıyorsun. Ardına kadar açık, gönülden sevene bu gönül. Bize bir adım gelene biz koşarız bir ömür. Bir anlık öfkeyle karar verme ne olur? Hatasız kul olmaz. Bir hata ettim kabul, sana imkansız bir şey. Vaat ettim mi söyle, benim aşkım sensin. İnan artık ne olur? Bir anlık öfkeyle karar verme ne olur? Hatasız kul olmaz. Bir hata ettim kabul, sana imkansız bir şey. Vaat ettim mi söyle, benim aşkım
aşkım sensin. İnan artık ne olur. Yaralandığımı görmüyor musun? Düşmanız gibi davranıyorsun. Bir yanlışım kaç doğru mu götürüyor? Gururun arkasına saklanıyorsun. Ardına kadar açık, gönülden sevene bu gönül. Bize bir adım gelene biz koşarız bir ömür. Bir anlık öfkeyle karar verme ne olur. Hatasız kul olmaz. Bir hata ettim kabul, sana imkansız bir şey. Vaat ettim mi söyle, benim aşkım sensin. İnan artık ne olur. Bir anlık öfkeyle karar verme ne olur. Hatasız kul olmaz. Bir hata ettim kabul, sana imkansız bir şey. Vaat ettim mi söyle, benim aşkım sensin. İnan artık ne olur. Ardına kadar açık, gönülden sevene bu gönül. Bize bir adım gelene biz koşarız bir ömür. Bir anlık öfkeyle karar verme ne olur. Hatasız kul olmaz. Bir hata ettim kabul, sana imkansız bir şey. Vaat ettim mi söyle, benim aşkım sensin. İnan artık ne olur. Bir anlık öfkeyle karar verme ne olur. Hatasız kul olmaz. Bir hata ettim kabul, sana imkansız bir şey. Vaat ettim mi söyle, benim aşkım sensin. İnan artık ne olur. Хатын-кыз җырчылар арасында әни булу модага кирип китте. 1 еллык әни стажы булган Эльвина бүген бездә кунакта. Рәхим итегез. Tınır boyu dağın kırpık korkmadım. Tek özümle senden saklı olmadım şu. Şüphelerle kuvalap isti. Kilde gitmezke kildi. Mehabet jile. Tünne uyatıp yıldız oynadık. İsteme haberciyle. Utta yandırdı, aldı akıllı. Başsız kaldırdı mine. Şimdi saf idi, tutaşnasıydı. Esir itti mine. Gitmezke kildi, kildi mehabet jile. Малайлар һәм кызлар, бу көн килеп җитте. Сезнең күп сорауларыгыз буенча, минем зур теләк буенча, бездә кунакта Эльвина. Эльвина, әгәр дә син рөхсәт итсәң, мин күптән хыялланган хыялымны тормышка ашырыйм әле. Рәпитәсе килә кулыңны. Рәхмәт. Эльвина, ничек синең хәлләр? Бик яхшы, Аллага шөкер. Бүген мин сине иртә чакырдым студиягә кунакка. Йокыдан торып булдымы? Гадәттә күп артистлар мин йокларга яратам дип әйтергә ярата. Синең бу эш белән ничегрәк? Минем бу эш белән әзрәк авыррак булса да, син бит инде беләсең, мин бит инде яшәни, шуңа күрә иртә торырга туры килә. Синең яныңа килер өчен әле баланы әни янына итәсе дә булды, шуңа күрә иртә тордык. Менә бу сорауга үзең җавап бирдең. Әмма дә ләкин ул минем сәгать 9-да хәле йоклый. Ну, кемгәдер иртә сәгать 9. Ничәдә йокларга да? 9-да. Менә яшь әни дидегеме, Эльвина, әйдә синең тормышыңны бүлик менә шушы бер сызык белән бала тапканчы Эльвина һәм әни булгач Эльвина. Нәрсәләр үзгәрде? Әлбәттә инде син хәзер күбрәк вакыт сарыф ителә диерсең, ләкин менә нәрсә үзгәрде? Син шуны әйтә аласың? Нәрсә үзгәрде? Бәлки мин әзрәк
тынычланганмындыр бәлким. Киресенчә хәтта менә шушы тынычлануга илтте бу. Әйе. Без хәтерләбез бит Эльвинаның менә әйтеп Галгам стайл дип дигәннәрен бала тапканча барас. Тынычланган. Аннан соң инде гомумән тормышка караш үзгәрде. Чөнки хәзер инде мин бар көчемне, бар вакытымны балама. Тормышка караш үзгәрде. Ленин, Маркс, Дарвин эшләрен кызыксынып укый башладым. Шулай. Шулаймы? Юк, айва салай түгел. Тормышка карашың үзгәрде дидек. Менә синең хәзер бит сөйләштек, иртә торырга туры килә дидек. Менә шушы көн графигында, режимында ниндирәк үзгәрешләр булды? Син әле кияүгә чыкканчы, бала тапканчы аңлавымча күбрәк вакытыңны үзеңә сарыф итә идең. Кайчан торасың килсә шул вакытта торасың, кайчан йокларга ятасың килсә шул вакытта ятасың. Хәзер инде синең бүленгәндер бөтен менә графигың. Син бит әле баладан тыш бар башка эшләреңдә. Бар бит көн күреш эшләре һәм аларны ничек бүлеп чыктың син? Айваз, мин бала тапканчы йоклап ята идем дип әйтә алмыйм, чөнки гастрольләр, концертлар, ниндидер съемкалар, интервьюлар, шуңа күрә мин актив яшәү рәвеше. Актив яшәү рәвешен алып бардым. Хәзер инде күп вакытымны балага уздырсам да, ләкин үземә вакытым кала. Һәм син шушы вакытны ничек итеп кулланасың? Беренчедән, минем балам бик тыныч, шуңа күрә Аллага шөкер. Аллага шөкер. Шуңа күрә, менә хәзер син белән сөйләштек. Инглиз теле буенча. Шуңа күрә курсларга барырга кирәк дип. Һәм хәтта без синең белән инглиз телендә аралашасы килә. Минем белән телендә түгел. Tomorrow in English. Coming soon. Дип әйтим әле мин. Без сездән ТНТ каналының филиалын Америкада ачып җибәрергә уйлыйбыз, димме? Юк, нигә дигәндә, чөнки бит безне Америкада да карыйлар. Татарларны. Шуңа күрә алар белән аралашасы килә. Дөрес. Һәм бәлки әле синең сольный концертларың белән чыгып бетербез Америкага. Мин алып барышы инглиз телендә, син инглиз телендә. Мин бик шат булыр идем, әгәр мондый концертлар булса. Алар булачак. Без әйләнеп кайтабыз синең шушы көн күрешеңә. Менә бер сорау кызыксындыра. Мине генә түгел, күп кенә яшь әниләрне менә сиңа карыйлар да, үзләренә карыйлар, сиңа карыйлар да, үзләренә карыйлар һәм ниндидер аерма күрәләр. Ничек? Бәй тапкач та безнең Эльвина шундый нәфис буйлы, сынлы калган икән. Әллә бер фитнес залга йөри микән ул дип. Мен менә хәтта язып йөргәннәр. Балташ районы, Сосмак авылыннан яшь әни. Исемен язмаган, ялган. Сирри нәрсәдә? Айваз, минем спортзалга гомумән йөргәнем юк. Ничек әйтим, спортзал үзе игә килә минем. Заказ. Юк, минем спортзалга йөргән булды, ләкин мин менә шундый кеше, мин һәр вакыт көн сайын бер эш белән ничектер үзем, ничек әйтим инде. Күңел тартмый, эшли алмыйм алай. Эш пыша, нервланам. Ул кирәк, әмма дә ләкин мин менә һаман шулның белән генә шөгыльләнә алмыйм. Шуңа күрә мин монда барырга кирәк, тегендә барырга кирәк. Һәм син шушы бала белән бала тапкач инде мин 1-2 ай дигәндә инде үз формаларыма кире кайттым дип уйлыйм. Сирри нәрсә дә соң, сирри юкмы ни аңламыйм. Бәлки ризык кулланырга. Әтиемнең геналары яхшы. Менә мин синең әниеңне күргән юк, ләкин әниң дә менә шундый бик тә күркәм. Юк, әтием шундый. Әтиең шундыймы? Аның белән таныштырырсың әле мине. Ярар. Миңа өйрәтер әле шундыйрак форма. Син үзеңдә шундыйрак бит. Сез бит арча ягын. Юк, әле миңа беләсеңме? Әле минем теге өйләнмәгән, әле яшьләр булмаган. Мин әле белмим шушы өйләнгәчтен бу форма миндә Өйләнгәч тагын күбрәк ябыгып китмәсен. Минем дус иптәшләрем өйләнәләр, аларның нигәдер күп вакытта теге иратларның горурлыгын күрсәтүче кырсак барлыкка килә. Беренче елларда шулай улайбыз. Анасың? Ал беләсеңме, ал хатыннан торадыр минемчә. Мин иремне ачтытмыйм. Менә ирен турында нәрсә әйтә аласың? Ирен турында. Бу турыда күп сораганнардыр инде. Ирем турында сөйләшәсем килми. Ул безнең кары өченки. Ярый, сәлам әйтәбез, тамам итәбез. Эльвина, сине сер булмас, шушы бәбәй тапкач әлбәттә инде сирендә нәрсәдә икән беләләр, сәбәбендә нәрсә икән беләләр. Бер ара юкка чыгып торга тиеш булсын сәхнәдән. Әлбәттә инде Айваз, мин бит шулай ук әлдә мин декретны отпускада дип әйтәбез инде, чөнки декрет ялда.
теге авырлы чакта да менә максималь яктан тыныч булырга, менә үземне тынычландырырга, балам менә шундый теге тынычлыкта дип әйтеп буласым килде инде. Шуңа күрә инде мин югалдым. Но хәзер инде менә әкренләп чыга башладым. Шуңа күрә Алла бирсә барысы да алда дип уйлыйм. Әле безнең эшләр бик күп. Планларың бар инде алай, сөйме? Әлбәттә, менә хәзерге вакытта яңа җырлар яздырам, ничектер күбрәк халыкчан җырлар дип әйтик, чөнки инде теге һәрвакыт джаз стилендә генә каласы килми, әзрәк менә халыкчан. Менә бала тапкачтын музыкага караш, дөньяга караш үзгәрде, бәлки музыкага караш. Син әйттең бит халык җырларын, бәлки синең Минем хәзер дөресен әйткәндә, минем бит репертуарда күбесенчә лирик җырлар дип әйтик инде, я. Һәм күбесенчә алар синең нәкъ көчле тавышыңны үзенчәлеген ача торган җырлар. Шул бераз джаз ноткалары сизәм мин аларда. Ну, бар ансы да бар. Хәзер менә минем никтер тиз җырлар җырлыйсым килә. Әле менә бер көндә генә Ләйлә Дәүләтовага шалтыраттым. Оннан бик Этот оппонент текстлар яза, шуңа күрә оннан сорадым. Ләйлә памятым, шаян җыр яздырасы килә, мәхәббәт турында. Эшләрбез диде. Так что онытмады. Юк, мин онытмыйм диде. Гадәттә мин аңа шалтыратгач оныта? Юк. Әсәр аның бик гади, миңа шалтыраткан да юк. Шуңа күрә бәлки онытадыр ул аны. Томан программасына килер алдыннан синнән кызыксындым. Гадәттә мин бөтен кешедән кызыксынам. Танышма безнең программа белән дип, син әлеге программаны карап беләсең. Ай, атнасы карый. Син аның фанаты дип әйткән инде. Дөрес булса. Әлеге программага син күзәткәнсеңдер җырчыларны. Синең уйлавыңча, менә минем белән әңгәмә алып барган җырчыларның кайсысы менә шаян итеп сөйләде, бәлки ничектер синең хәтереңдә калгандыр. Кемнәрне аерып әйтә аласың? Раяз истә калды. Сез икегез дә исемдә калды, чөнки сез бик күп. Чөнки мин алсаң чыгам. Чөнки сез икегез дә теге кино буенча. Икегез дә озын буйлы, шундый зураклеп торасыз. Гармония. Икегезнең дә сүзгә оста икәнлеген сизеп алдым. Сизеп алдың һәм күрдем һәм ишеттем. Һәм кесәгә салдым. Мин нәрсә өчен сорыйм, мин кичкенә генә хәзер статистика үткәрәсем килә. Мен индирәк безгә килгән кунаклар белән әңгәмә кызык узды дигән. Сине инде мин күрә башладым әлеге статистикада, беренче урыннарда. Шулаймы? Чөнки хәзер без бик тә кызыклы темага сөйләшәчәкбез. Нинди? Ул да булса политика. Синең яраткан тема булыр, тишме? Юк, мин бик гади генә әйтеп сөйләшербез, борчылма. Мин политикада вообще 0. Мин сиңа хәзер раслармын 0 түгел икәнлегеңне. Син Америкада Кушма Штатлары әле күптән түгел президент сайлаулары булганын беләсең. Һәм анда кем отты? Дөрес, Барак Обама. Икенче тапкыр соракка билгеләнде. Анысын мин белә идем инде. Мин гомумән аның турында сөйләшәсе килми, алар турында без озак сөйләшә алабыз. Минем сөйләшәсем килә, бәлки Эльвина да политикага бирелеп китәр. Юк инде, мин белмәгән эшкә кысыла алмыйм. Мин шушы иҗат эшен яратам. Менә бу ел инде мин икенче диплом алам, ул минем дизайнер одежды. Шуңа күрә менә минем бар профессиям да, бар шөгыльләрем дә иҗат белән. Идәдә мин баланы йокларга яткыргач, иҗат эшләре белән шөгыльләнәм. Ул нәрсәдер менә японский глина бар бит инде безнең. Алар белән чәчәкләр ясыйм, мин шигәм, ленточками дип әйтәбез инде. Шуңа күрә кызыма да менә мин шапкалар шигәм, үземә шундый эшләр белән эшләдем. Ашарга пешерергә бик яратам. Мин ашарга пешерергә яратасың. Кулинария темасы, бу теманы мин бик яратам, ләкин миңа карап аны ярата дип әйтеп булмый. Ниндирәк ризыклар? Бәлкем син дөрес ашыйсыңдыр. Дөрес ашыйсыңдыр. Төнге сәгать 3-тә, иртәнге сәгать 6-да һәм кичке сәгать 9-да ашау дөрес булса? Мин дә шулай ашыйм, димәк дөрес. Менә сирне ачтык без Эльвина белән. Кеше сәгать кичке 6-дан соң ашамаска ярамый дигән сүз дөрес булмаган ул. Менә күреп торасыз, хөрмәтле дуслар. Шуның өчен без ачтык әлеге кичкенә генә сирне дип әйтик. Менә шушы ризыклардан үзең ниндирәк ризыклар белән сыйлыйсың, күңелләрен күрәсең якыннарыңның һәм бүген миңа нинди бүләк алып килдең ризык формасында? Мин сиңа бүген бер нәрсә алып килмәдем. Мин хыялланган идем. Чөнки мин дә үзем иртәнге ашымны ашарга да өлгермәдем, дөресен әйткәндә. Иң яраткан әйберләрем. Камыр ризыклары, бәлеш, гөбәдия,
Кыстыбый яратам инде пешерергә. Плов, айрышаны ирем биктән пешерә. Плов, шурпа, манты бик күп әйберләр пешерәм. Пешерергә яратам дисең, нигә аласың? Нигә аласың син әйтик, менә шушы кулинарияга мәхәббәтеңне һәм осталыгыңны кулланмыйсың бизнеста. Әйтик, ресторан ачып, хәзер син укыдым дидең дизайнерга, син укырга бәлки поварга һәм ресторан ачырга. Поварга менә 8нче класста укыганда, 9нчы класстан соң минем хыялым иде поварга укырга барырга. Әни мен поварга барам, әни әйтә, кызым, син булай да кыз бала бит инде, нәрсәгә сиңа поварга укырга диде миңа. Кызым дип мин кичергән кыз табыны булай дип иесен сытып кына сиңа кирәкми дип әйтте, шулай? Юк, димәде. Ул иҗат эше белән шөгыльләнгәч, инде музыка өлкәсендә бар диде инде миңа. Музыка өлкәсендә син ничәнче елдан бирле? Гомумән менә ничә яшьтән бирле син шушы музыка мәхәббәт? Гомумән сәхнәдә 3 яшьтән, чөнки мин ул вакытларны бик начар хәтерлим. Безнең инде танылган Муса Маликовның әнисе Гүзәл Маликова, ул вакытта аның ансамбле бар иде. Аның хәзер дә ансамбльләре бар, ләкин балалар ансамбле түгел, ә инде ул яшьтә. Үсеп җиттеләр чөнки алар. Ул яшьтәге апалар, абыйлар дип әйтик инде. Менә шушы ансамбльгә йөрдем. Минем ул теге хәтердән бер картиналар булып кына, теге кадр из кинофильмов дип әйтик инде, шулай итеп кенә калган. 3 яшьтән алайса. Әйе, хәтта мине ул ансамбльдән киткәч, ул ерак утырып җыладылар. Җыламадылар. Ул ерак минем идән ерак иде ул. Әни минем укытучы булгач, һәр вакыт теге чабып тизрәк алып барырга кирәк иде. Вакытта такси дигән бер юк иде әле. Метрода юк әле безнең. Шуңа күрә метро минем өйем янында әле дә йөрми әле ул. Шуңа күрә безгә китергә туры килде. Һәм аның костюмы миндә иде ансамбльнең. Һәм син аны кире кайтармадың. Мин аны кире кайтармадым. Ул минем әледә иде, теге саклана, бер нидедер теге балачакны хәтерләтә дип әйтте. Һәм шуңа күрә мин ачтым серне, әле дә булса Гүзәл ханым Маликова син сәхнәгә чыгып белән телевизорны сүндереп куя. Менә шуңа күрә икән костюмны вакытында кайтарырга кирәк. Юк, мин аның белән күрештем һәм мин аңа улай берне әйттем. Ну, ярар, кайтармадың, инде хәзер нәрсә эшләдек диде. Хәзер эшләдек, мине 95нче елда кесәдәге зарплатаны син аркада кысып калдылар диде. Шулаймы? Анысын белмим. Сәлам әйт, безне карый ул. Зур сәлам җибәрәм Гүзәл Маликова. Һәм Муса Маликов калды безнең Германиядә. Әйе. Без аны белән аралашабыз кай вакыт контакт. Җырлыйм 3 яшьтән дидең, әйме? Әйе. Без синең шушы фигураларың әтиңнән күчкән белдек, бәлки җырда нәкъ геннар буенча күчкәндер. Әйе, күчкән. Әтием дә әнием дә җырлый минем. Беренчедән әле мин баянчы. Әйе, музыка мәктәбен тәмамладым мин баян классы белән. Электронный баян бар, уйнап карыйсың. Баян классы белән. Баян классы буенча дип әйтик инде. Әнием дә баян дәвәти минем гармунчы. Сез бик күңелле гаилә икән. Әйе, ул минем ел сайын 30 август көнне килә игрә гармоньга. Аның өчен нидер бер зур вакыйга, без аны яратып, рәхәтләнеп карыйбыз, тыңлыйбыз. Ала кайткан сайын инде ул хәзер инде Раяныны битәлек, мине битәйде, Раяныны битә инде ул. Һәм иң мөһиме шул ук ки, үзгәрмәгән, ничә еллар үтсә дә, шул ук ки. Алар безне хәтта карыйлар, синең тапшырыгыңны хәзер карыйлар. Хәзер бөтен җирдә, авылда барысы да карыйлар. ТМТВ каналы тума программасын. Кемгә сәлам әйтим? Мин үзем әйтәм. Әйдә әйт. Барлык дусларыма, туганнарыма, дәвәтим дәвәнемә зур сәлам җибәрәм. Без сезне сагындык. Килегез безгә кунакка. Илвина, мин монда килгән кунаклар белән син сөйләшә генә дип уйлыйсыңдыр инде, әйме? Син кассага акча җыя дип кенә уйлыйсыңдыр инде, әйме? Ләкин минем гел тапшыру сайын 2000, аның бәясе 2000 дә. Аның таксысы шундый раханы. Ләкин мин килгән сайын, беләсеңме, ничектер менә җырчылар белән сөйләшкәч, үземдә булмаган җырчы таланты ачылып китә миндә. Ну, тыңлаучыларга күренми ул, конечно, сизелми. Но минем халәтем шундый. Мен сине күргәч бигрәк тә бу теләгем шунда. Җырлыйбыз, мин сине тыңлыйм. Юк, бу очракта без акыллырак итеп эш итербез. Син икебез дә белгән җырны җырлый башларсың, һәм мин аны кушылып бергә дуэт ясарбыз. Илваз дип аталып куя. Син үзең репертуарыңа берәр җыр җырлый аласың. Мин аларның бөтен сүзләрен беләм, минем зрительный память яхшы. Зрительный түгелдер? Инде. Слуховая? Юк, мин синең җырларыңның текстларын кагазга язам да, күземә карыйм да шулай итеп, тиз генә язам. Күзеңә карыйсың? Менә күз белән карыйм да экранга тиз генә алам бөтен сүзен. Зрительный память. Молодец. Нинди җыр? Айда.
Arşa yaklarına qarim dostum arşa yağında şul dostum arşa yağında arşa yağı bigrekle matur kış sayrağan şağında arşa yağı bigrekle matur kış sayrağan şağında. Bravo деп айтасым келе мен Эльвина. Мен міне үліпілер кеттім сенің жырларыңа. Жоқ, мен шынап айтам, бірінен дейді мұнда сен атығы комплимент үшін айтыр сөзім түгіл, шын мағынасында міне деген тауыш, міне деген подача, ләкин орша әғі бигерек мотор, білесің ме қайшан? Айваз білән Эльвина концерт қойырға қайтқан шағында. Эльвина, сенің үшін бәхет рецепті ненде ол? Ой, Айваз мұңа бек ұзақ сөйлешіп болам. Бәхет рецепті. Ненде ингредиент деген сөз, дейме? Ненде ингредиентлар бар екен бәхетте? Біріншіден, міне менің үшін ең мұхимі тұрмышта ол көңіл тынышлығы. Чөнки әгәр күңелеңдә тыныч булса, эшеңдә бара, өйдә дә бар да яхшы, эштә дә яхшы. Менә инде әгәр кай вакытна шушында нәрсәдер тигән тырнап тора име? Гадәттә ул цепочка булган качественно булмаган. Менә тырнап тора икән шушында. Менә бер эшкә дә кул күтәрелми дип әйтик. Менә аяк та бармый, кул да күтәрелми, шуңа күрә бу иң мөһиме. Тынычлыкта яшәргә, икенчесе инде ул hürmet, bir-birine qarata hürmet, әтияниң белән, дусларың белән, ирең белән дип әйтгәндә. Аннан соң әлбәттә балалар, чөнки балалар алар мин бу әйберләрне беренче, икенче, өченче урынга куймыйм, алар минем өчен барысы да. Юк, бу бүтәнсе бер ингредиент, бәхет дигән коктейльгә менә шулай. Салазы миксер белән. Балалар исән сау булуы, теге елмаюы дип әйтик идея инде, чөнки балаларсыз бик күңелсез. Аллага шөкер, мин мондый бәхеткә татыдым дип әйтик. Татыйм, яшим, Аллага шөкер. Аннан соң инде ул яраткан эшең белән шөгыльләнү, яраткан эшеңә рәхәтләнеп бару дип әйтик инде. Теге барасын килеп бару. Мин менә шундый кеше, мин яратам нидер кичкенә сюрпризлар ясарга, мәсәлән, үземнең дусларыма. Әлбәттә мин дә бүләк алырга яратам. Күбесенчә мин үзем бүләкне ясарга яратам. Саубулашыр алдыннан әлбәттә инде үзебезнең ихлас, эшкерсез теләкләребез. Син теләкләрен әйтә аласың караучыларга, теләкләрен әйтә аласың миңа. Өченче вариант бар, миңа да тыңлаучыларга да. Кайсысын сайлыйсың, өченчесен сайласаң әйбәтрәк. Сиңа да тыңлаучыларга да. Һәрберебезгә телим тынычлык, күңел тынычлыгы әйткәнемчә, бәхет, шатлык. Шушы салкын көннәрдә безнең җырларыбыз сезнең йөрәкләрегезне эретсен, җылытсын. Бергә яшик, рәхәтләнеп җырлап яшәргә насыйп булсын. Безгә дә синең белән. Тыма программасына иш сүз генә әйтсәң. Тыма программасына уңышлар телим. Бик зур рәхмәт шакырганыгыз өчен. Әле алда тагын күрешербез дип өметләнәм. Алла берсе. Пока. Artlarımdan başka yürmeşisin, min bit inде сиңа суындым. Көк yüzünde sönügen yıldızlarda yüreğimden ismin жуйылды. Yürüme, yürüme, yürüme ortlarımdan, süyem diye başka deşmemin. Моңа kadar sinsiz yaşaganni, kalganında sinsiz yaşarmın. Bizning kishlar endi so'ngan shamlar kiri qolmasin. Bilasang, ashulayda tilin nega
Төшләремә килеп керәсең. Безнең кишләр инде сүнгән шәмнәр кире кабылмасын. Беләсең, шулай да төн нигә төшләремә килеп керәсең. Булыр яшьлек язларында сөйгән кешең өзлеп көткәндә. Йөрмә артларымнан, сөйгәм дие башка дәшмәмен. Моңа кадәр синсез яшәгәнне, калганында синсез яшәрмен. Безнең кишләр инде сүнгән шәмнәр кире кабынмасын. Беләсең, шулай да төнөн нигә төшләремә килеп керәсең. Безнең кишләр инде сүнгән шәмнәр кире кабынмасын. Беләсең, шулай да төнөн нигә төшләремә килеп керәсең. Бүгінге менә шулар. Концертларда һәм әлбәттә инде TMTV каналында ТМА программасында күрешербез. Көзге депрессияга бирешмәгез. Сезнең белән булдым мин, диджей Вас. Пока.